Исем алмаш булып чыкты инде. Алмаш интригасы. Безнең максат нәрсәдә инде? Безнең Яңа гасыр телерадио компаниясының аудиториясе бик зур. Әле ул бит планета шаһарының аның 100 миллионга җыелган микән аның тамашачылары. Үзебезнең республикабызда да бит инде 2 миллионнан артык татар яши, шуңа күрә безнең төп татар телерадио компаниясе һәм бу аудиториядан без берничек тә файдаланмый кала алмыйбыз, чөнки телебезне саклау өчен бу компанияның роле, аның хезмәте хәс. Яңа гасыр компаниясына безнең районны сайлап алганнары өчен 20 серияле киноны төшерәбез. Алмаш сериалы biz бүгенге көндә әзер, аны 40 серияле, 100 серияле итәргә дәген карарга, чөнки районыбызда, гомумән республикабызда күрсәтергә, төшерергә бөтен мөмкинлекләр бар. Хәзер эш авыл җирлегендә төшерәбез. Барсында дагын әйтергә кирәк, 50%-тан артык кешебез артист булып бетте. Бик зур рәхмәт. Хәерле сәгатьтә. Коллегаларыбыз, хөрмәтле депутатларыбыз, һәм бөтен монда бу фильмда катнашучылар, чынлап та бу безнең өчен зур бәйрәм. Безнең өчен хәзер менә без теге Бразил сериалларын күрсәткәч, түрек сериалларын күрсәткәч, Азия сериалларын күрсәткәч, халык туйды. Хәзер халыкның безгә иң төп соравы менә үзебезнең сериаллар булсын, безнең тормыш турында, безнең яраткан артистларыбыз белән бергә, һәм менә безнең милләт турында, авыл турында, шәһәр турында булсынмы. Шуңа күрә без бу заказны үтәп инде менә. Марат, сезгә бик зур рәхмәт. Сез булмасагыз булмас бу сериал. Наил Фатышка да бик зур рәхмәт инде, әлбәттә. Главага да бик зур рәхмәт. Менә бергәләп тотынсак, менә шулай эшләп була икән ул. Фильм төшерү түгел, бездә инде магаш да төшергәннәр. Һәм җыелып сөйләшкәндә, менә бездә билгеле булгач, бик җылы кабул иттеләр. Һәм инде кастингка да бик теләп катнаштылар. Бүгенге көндә кино төшерелә башлады. Аның кайсы бер эпизодында катнашучылар бар һәм теләк белдерешләре бездә бик күп. Безнең монда гади халкыбыз катнаша, хуҗалыкларда эшләүчеләр, төрле белгечләр, хуҗалык җитәкчеләре, гомумән кино тирәсендә йөрүчеләр өчен бик тә кызыклы һәм миңа калса темасы да бик кызык. Һәркем инде үзен кинода күрәсе килә. Шулай бит туганнары башкалары белән бик җылы кабул иттеләр. Бик әйбәт программасы. Теге җәй, эш күп вакыт дип мәшәкатьләрдән курыкмадыгызмы? Монда бит тракторлар да кулланыла, мотоцикллар да сырала дип сөйләделәр безгә. Безнең кино төшерүнең аның үзенең графигы бар. Без төп эшкә өзеклек китермибез. Каяндыр өстәмә чаралар кулланабыз. Моннан алганда бу юнәлештә бөтен эштә тиешле югарлыкка Көпеш сүзендә торды. Безгә нәрсә кирәк дип әйтәбез, бөтен нәрсә оештырылган. Логистика ягыннан да, аннан соң авылларда төшергән вакытта да авыл халкы белән дә бик күңелле аралашуы, кастинг булуы гына да күп әйбер турында сөйли. Килделәр, катнаштылар. Бер дә гаип итүче кеше дә булмады. Ишәп мине алмадыгыз, ишәп алай иттегез дигән сүз дә булмады. Бөтенесе дә аңлап, чын профессионалларча эшләделәр инде бу якта. Шуңа табигаты матур, авыллар нак, яшәешләре әйбәт кешенең, күрсәтерлек әйбер бар. Кайсы якка борылсаң да, кирәк икән аландагы таулар бар менеп китә торган. Безгә эшләр өчен иң матур урыннар бергә менә шулай компакт кына җыелган җирлек булды бу. Шуңа күрә бик рәхәтләнеп, бик канәгать булып эшләп йөрибез. Бирҗан Ходай алга таба да киләсе проектлар белән дә кайтырга язсын. Бу якларга әле монда матур урыннар, кадрга кермәгән урыннар җитәрлек. Фильм турында да берничә сүз әйтеп китсәгез. Фильм шул авылга кайту турында инде ул. Шуңа күрә Алмаш дип атала, шәһәр кешесенең, шәһәр баласының, мин шәһәрдә яшим дип киткән авыл баласының яңадан авылга әйләнеп кайтып төшәргә туры киләнгә һәм ул инде авылга кул селтәп киткәнрәк кеше була. Ничектер инде монда тормыш инде шул инде ул пычрак сездән юлы да юк, эше дә юк дигәндәй, һаман шул ферма дигән фикер белән киткән була. Дигәндә дөрестән дә уңышка ирешә ул. Эшмәкәрлеккә кереп киткән була, ләкин кайтырга туры килә. Һәм шул кайткан вакытта ул инде киткән авылының бөтенләй башка төрле яшәеш белән гомер сүреп ятканын күреп, аптырый һәм яңадан инде авыл кешесе булса да, шушы авылның темпына кереп китәргә кирәк була. Менә шул тәрбияви ягы шунда дип әйтү. Һәм дөрестән дә хәзерге авыллар 90нчы еллар ахыры, 2000нче еллар башындагы авыллар түгел. Төрлесе бар билгеле, ләкин нык авыллар, нык хуҗалыклар җитәрлек һәм яшәеш көнкүрештә үзгәрде. Теге телефоннар гына түгел, электропастуклар мәсәлән, ул бит инде хәзер авылның бер өлеше булып бара. Теге ниләр, бензокасалар мәсәлән, шалгылар бит инде ул бер көнкүреше үзгәрә авылның. Һәм шуны гына күрсәтү дә, һәм шул моментны теркәп калу да безнең өчен бик әһәмиятле әйбер. Чөнки ул этнография бер өлеше шуның. Һәм соңгы сорау, менә бүген бит инде сез Марат Кутуевич белән һәм җитәкчеләр белән бик матур күренеш төшереп алдыгыз. Менә моның максаты нидә иде? Менә шул хакта да әйтеп китсәгез иде кыскача. Бу
эш башлау дип атала инде. Ул балта осталарында бар, эш башлап кайттык әле, эш алып кайттык әле дигән әйбер. Менә бу шул башлау дигән. Монда инде килеп, шушы фильмга, шушы сериалга катнашып булган, аңа өлешен керткән, финанс яктан, оештыру ягыннан, иҗат ягыннан барлык шушы зур төркемне җыеп, шушында юласын башкарып, тәринкәне ватып, эшкә кирип китү. Бу шуннан булды. Бу инде кичкенә генә сәхнә күрсәтеп алдык. Ягъни бездә барысы да әзер, эш башланды дип бер төрле рәсми рәвештә игълан итү инде. Ул йоладан башка булмый. Әгәр дә тәринкә ватылмаса, сериал проект барып чыкмый дигән шундый ырымы бар инде үзенә күрә һәм бөтен андый проектларга да касайды.